Қолларына Скандинавия йөреше өчен булган таяклар тотып 400-гә якын пенсионер гаилә паркына чыктылар. Бу ялларда алар өчен көтеп алынган күңелле хәл булды. 3-нче буын университетында эшләп килүче сәламәтлек факультеты эшли башлады. Начар вирус аркасында дәресләр туктап торган була. Әлгі көнне пенсионерлар зорыгып көтә. Бүген алар төркемнәре белән саф һавада спорт белән шөгыльләнергә чыга. Озак вакыт туктап торганнан соң 3-нче буын университетының сәламәтлек факультеты янәдән эшли башлый. 3-нче буын университеты Түбән Камада 9-нчы елын эшли. Сәламәтлек факультеты иң популяры. Биредә 400-гә якын студент укый. Хәзер алар атнасына 2 көн гаилә паркында очрашып, төрле күнегүләр ясаячаклар. Төп басым Скандинавия тояклары белән йөришкә ясала. Шунда йөрибез. Аллаһка шөкер. Исәнлек бирә. Ширләребез вообще юк. Барачка йөрмибез. Аллаһка шөкер, исән саубыз. И вообще бөтен кешегә желаю, чтобы все пришли монда. Кыш. Сәламәтлек. Аллаһка шөкер, бөтен тәннәребез языла нитә. Сәламәтлек факультетын медицина көллияте укытучысы Лариса Архипова җитәкли. Аның белдерүенчә, Скандинавия йөреше бәхетле картлыкка илтә. Пенсионерлар белән рәхәтләнеп общаемся, йөрибез. Коллектив шундый әйбәт. Лариса Карловна белән шул тиклем яхшы заниматься итәбез, тем более медицинский работник дигәндә инде бергә безгә ул упражнениялар күрсәтә яхшы. Менә ничек заниматься итәргә. Идә утырсам әле алай заниматься итә алмас идем. Әлеге спорт түре белән шөгыльләнергә теләүчеләрне сишәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрендә гаилә паркында иртәнге сагат 9-дан көтеп калалар. Шөгыльләнү бушлай. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, яңалыклар.